İsәмсез, ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә бездә кунакта яңа гына икенче тапкыр әни булган Татар җыры фестивале лауреаты, автор башкаручы Чәчкә булыр. Birgədən dostlar, əli olda, barısı da xiyalıdır, yolu yaxırda, mayaq bulub, ufuklarda. Сәлам Чәчкә. Бик шат без сине күрергә. Biz seni bir tane әни булганнан соң беренче тапкыр күрәбез, әйме? Шын күңелдән сине әни булуың, икенче тапкыр әни булуың белән котлап, әлеге чәчәк бәйләмен бүләк итәсе килә. Ой, бик зур рәхмәт, мин көтмәгән идем. Шуннан да бик приятно. Лилия, исәнме, исәмсез, кадерле телевизор караучылар. Я Чәчкә, ничек сезнең хәлләр? Ничек сезнең үсүләр? Инде игә кайттыгыз, Аллага шөкер. Аллага шөкер, инде хәзер барсы да әйбәт. Конечно, безнең хәлләр булды. Аны инде интернетта күпләр белделәр. Хәзер өйдә Аллага шөкер барсы да әйбәт. Мин әни, икенче тапкыр әле үзем дә ышанып бетәлмим. Ничек ул икенче тапкыр әни булулары һәм сез бу йөгеллекне шактый узак яшердегез дип әйтеп булмый инде. Игълан итмәдегез дип әйтик инде, әйме? Ул бит шәхси тормыш, иҗат булса икенче төрле булыр иде. Шәхси тормыш булгач инде бөтен кешегә дә чыгарасы килмәде. Аннан соң яшь тә бар бит инде. Яшь булгач башта инде күтәреп булыр микән, авырымны дип тә уйлыйсың. Шуңа күрә яшәргә булдык. Соңгы айда гына инде ул без аны әйттек. Врачлар күтәреп булмас кебек дип әйттеләрме әллә? Юк, үзем курыктым, күз тияр бәлки дип тә курыктым инде. Аннан теге алдан кычкырган күкенең диләр бит инде, баш авырта диләр. Шуңа мин әйтәм, тыныч кына үземчә генә йөрим әле мин бу йөклелекне дип уйладым. Йөклелек чорын. Ничек узды йөклелек чоры? Ике хатын кыз бергә очрашкач, шул әни, бәби темаларыннан бик әллә кая ерак китеп булмас инде. Ул йөкле булгач күңел үзгәрә инде, син дә әни кеше бит инде беләсең. Булай әйбәт узды барсы да, минем йөклелек просто замечательно дип әйтәсе килә. Санаторийларга да күп йөрдем, мин саховларда булырга тырыштым. Бик сәхнәгә дә анализлар барсы да сәхнәгә мин сирәгрәк мендем, беренче кызым белән күбрәк мин чыгыш ясый идем. Монсында инде мин үземне саккарга тырыштым. Күпме тырышсаң да барыбер безнең авыррак булды бу баланы табу. Последствиялары дип булды дип әйтәсе килә инде. Шуңа озак әйбәт булсын шул. Балалар әни кешегә бик кадерле бүләк инде ул. Җиңел бирелми кызганычка. Күңелгә рәхәт инде, конечно, кичкенә генә кешең. Әле һаман ничек сыйдың син минем ишемә дип үзенә әйтәм инде. Теге ул бит могҗиза инде. Бала барлыкка килү. Менә синең план буенча инде кесарево дип әйтик инде билгеләнгән. Син бик тыныч кына бардың кебек име әле анда. Видеоларда төшереп кертеп тордың. Без инде сериал караган кебек керәбез дә карыйбыз, тапты микән әле Чәчкә, юкмы икән дип. Мин үзем бик тыныч бардым. Нәрсәдер булды, әйме? Ул көтмәгәндә булды. Минем бөтен анализлар да әйбәт иде, барсы да әйбәт иде инде. Приемга бардым да, үземнең акушер-гинекологка инде.
Ул КТГ төшереп, берничә кат төшергәннән соң әйтте, миңа бик ошап бетми, әйдәле син беренче роддомга атнашуйс инде. Барып кил әле приемный покойга, анда бүтән аппаратта карасыннар дип җибәрде дә. Шуннан мине шунда салып та куйдылар. Мин башта үзем бит яттым. 38 атнада, 38 атнада яткан идем мин. Планово кесарево буласы иде минем инде, планово булгач көтөп яттым инде. Тикшереп тордылар. Анан көне килеп җиткәч, атна ярымнан соң инде. Видеолар төшердем. Дөсең әйткәндә мин аларны үземә на память дип, истәлек дип төшергән идем. Мин әйтәм, яңадан карарга барыбер бер истәлек булыр дип. Аннарысын инде кешеләр бит инде социаль челтәремә язалар инде. Шуңа видео итеп чыгарырга булдым инде. Теге ничек дип әйтим, башта уйламаган килеш инде шулай килеп чыкты. Ну, андан соң инде Сораулар көбәйде, андан соң. Сораулар еще да көбәйде. Кесарево булды минем. Бик әйбәт узды операцияларым, врачларым да әйбәт иде. Ну, бала минем беренче кызым психланып җылаган иде. Тугачта, шул хәтле психланып, әле һаман исемдә. Бу кызым инде скромненько, әле иреккә дә әйттем, бик скромны гына елады ул, мин әйтәм. Елады да туктады. Миңа аны күрсәтмәделәр, сразу алып киттеләр. Шул реанимациягә инде. Аннарысын әйттеләр, баланың үпкәсе ачылмады. Под вопросом пневмония диделәр, и реанимациягә мин инде палатага яңадан чыгардылар инде. Шул, ну, реанимациягә әле биттәндә көндез 1 сәгать 15 минутка, кич белән ярты сәгатькә генә менергә ярый, анда менгәч еларга ярамый. Ул бит инде, күңелгә якын, анда минем кебек елап йөрүчеләр күп булды инде, әниләр. Шулай яшьләрне йотып шунда керәсең инде. Ничектер тырышасың, елмаерга инде тырышасың. Дугаларны укырга тырыштым инде. Анан сөйлей алмайм. Плата көтмесең бумажный. Может, бу көтмәсбез. Хәзер. Вот шул дугаларны укып инде теге өшкерә белмәсәң, өшкергән кебек итәм инде баланы инде. Сөйләшеп аның белән барсы да әйбәт була дип инде. Шуннан мен сөйләсәм тагын җыгын. Не могу. Әниләрнең ни инде бу? Җипегән. Юк, ул бик күп әйберне тыныч кына үтеп була. Әмма шул бала бәгыр җимеше дип тәкәгенә әйтмиләр инде. Теге кешеләр, тәниләр, танышлар бөтен шалтыраталар, язалар бит инде. Аларга бер нәрсә сөйләп булмый. Бик авыр булды инде, конечно. Анан әйттеләр, икенче көн инде теге ИВЛ трубкасын үзе тартып алып, үзе судай башлады диделәр инде. Мин әйтәм, Аллага шөкер дип әйттем инде. Шул хәтлек борчылган идем. Теге әйттеләр, бит бала кайгысы дип теге күрсәтмәсен дип әйттеләр. Бик авыр булды инде. Бер караганда әни буларак инде бик авыр. Бүтән кешегә алып киләләр, сиңа алып килмиләр. Аны уйларга да хәтта куркыныч менә хәзер кире кайтып уйлый башласаң да, ләкин икенче тапкыр караганда менә бүтән сынавы шушы роддомда узган дип уйлайсың. Шулай булсын инде, менә шулай булсын. Үзеңне шулай. Менә сынавы инде шушының белән бетеп, инде матур итеп аның тәпи киткәннәрен күзәтеп, теле ачылганны, беренче сүзләрен ишетергә Алла берсе насип булсын. Амин, шулай булсын инде, рәхмәт. Әле анда роддомда да бит инде әниләр бөтен без бер положениедә, теге ДРКБда да шулай ук бөтенесенең лидер теге общий кайгы булгач, шул хәтлек бер-береңә теге аңлап карыйсың инде, берсен баласы җыласа, уже нәрсә булды икән дип борчыласың инде. Шулай күңел ничкәдер инде. Шул роддомнан калган дус кызлар аннан соң
Хаман аралашабыз Әле күп аралашасың әйе балалар үсе башлагачтында. Өзümнің дә менә искә төште. Син мине шул теге роддом атмосферасына алып китеп эмоцияларга шулай чумдырдың. Ничек өйдә каршы алдылар? Апасы көткәндер, әтисе көткәндер. Апасы бит инде аны үзе бик нык теләде. Ул инде бер 2 ел шамасы мин аңа берничә дуга өйрәткән идем кызыма. Йокларга ятканда шуны укып, братишку или сестренка дип әйтеп сорап ята иде ул. Мин әйтәм инде, аны бит син сорап алдың дип, теге әйдә булыш синең сестренка бит дип. Шулай бергә карыйбыз хәзер. Бөтенесе дә көттеләр инде. Потому что ул минем теге без бит бу беременность дип әйтәм инде. Көтелмәгән булды. Дөресен әйткәндә минем ирем дә икенче баланы алай теге теләмәгән иде. Әйдә үзебез өчен яшик әле, берсен аякка бастырырга кирәк дип әйтә иде инде. Мин бик каты планлаштырып алып кайттыгыз дип уйлаган идем. Мин только иҗат белән генә шөгыльләнермен дип шундый планда идем. Булса, Аллаһ Тәгалә бирсә, әйбәт булыр иде, но бирмәгәндә инде пока аптырамыйм дип яши идем. Бирде Аллаһка шөкер дим хәзер. Хәзер ирем дә әйтә, рәхмәт сиңа дип бәхет өчен дип. Шул бер дөнья инде. Бер дөнья. Ул чөнки ул бәләкәй бала, үзе бер дөнья. Бүтән гаиләнең тормышын үзгәртеп сала торган, бик күп бәхет алып килә торган гаиләгә. Һәм синең бит инде олы кызыңның исемен Весна дип беләләр тамашачылар. Һәм аның әлбәттә инде Мулла кушкан исеме дә бар. Хәзер инде бу кызына кем дип кушар икән дип сорыйлардыр үзеңнән дә, әйләнә тирәдә дә безнең сораучылар күп инде. Нинди кичкенә кызыма без уйладык инде, күп уйладык. Мин әнә шул реанимациягә менгәч карадым да, ул шундый кичкенә ул доношенный туды инде. Апасына карый кичкенәрәк туды инде, ничектер шундый миңа Майя дип кушарга булдым. Мулла кушкан шулай мөселман исеме бар инде. Үзенеке. Апасыныкы шикелле. Апасыныкы шикелле. Ни өчен шундый исем? Белмим, күңел шулай кушты ул бит. Яни кешенең икенче төрле бит ул ничектер гормоннар дип әйтимме? Яратып менә шулай Майя минем дип әйтәсем килде. Ирек ничек кабул итте? Ирек мин аңа әйттем, ул икенче исем теләгән иде. Мин аңа әйттем, үзең табырсың да кушарсың дидем. Ачуланмадымы? Юк. Чөнки син бик күп авырлыклар аркылы үттең ди, ничек телисең шулай эшләр. Бик дөрес иратның төпле сүз булган бу. Янигә ирек калдыру. Хәзер инде сез әкренләп үсеп киләсез. Нинди хисләр гомумән менә хәзер кичерәсең? Дөньяда булганмы инде хәзер? Хәзер ышанмыйм. Ике бала әнисе булуңа. Башта ышанмыйдым, хәзер инде ышанам. Хәзер ответственность артты. Икесендә бит яратуны белдерергә кирәк, икесенә дә. Ким итмәскә, берсе бит инде кулда, икенчесе зур бит инде кулда тотып булмый. Күбрәк кочакларга тырышам инде. Күбрәк аларны теге апасына каратырга тырыштырам инде. Әйдә булыш әле дип чакырып. Туганлык хисләрен хәзердән үк. Безнең апасы биргә ярата. Әнә апаң ничек матур бии дип кичкенәсен аңламаса да әйтәм инде. Канатландырып торасың. Икесен бергә. Һәм менә бу әни булу процессы белән, әни булу бәхете белән янсаң, кисәң дә син иҗатында ташламадың. Йөклек чоры бик продуктив дип әйтәбез инде узды синең име. Бик матур ике җырың бар. Берсәл шушы көннәрдә менә музыкаль мәйданнарга чыгарга тора име. Әз генә иҗатың турында да сөйләп китсәң. Иҗатны без бит инде артистлар yüklülük bulayken biraz oldanrak uylay başlıysan, менә ул теге декретка чыккач бит инде йөгереп булмый. Декабрьдә мин соңгы концертны җырладым, чыгыш ясадым да. Оннан соң инде декретка чыгып киттем. Ул арада шул ике җыр өстендә эшләп, бер клип төшердек, ике җыр. Ул берсе инде минем кызларыма багышланган җыр. Берсе пока әйтмим, соңрак тиздән чыгачак. Клип булачак инде ул җырга.
Эшләдек. Бу тамашачыларны га ошар дип уйлыйм, ошай дип өметләнеп калам. Тамашачыларга якын булган темаларны алырга тырыштым инде. Үзеңә дә, тамашачыга да якын булган, йөрәктән чыккан булсын Бик нык йөрәк, һәрберсе йөрәктән чыга. Йөрәк аша уздырмасаң, ул шын булмый бит, ул шын жыр булмый, ул ничектер тегәне. Син җиренә җиткереп башкара алмыйсың бит. Анан соң син бит әле автор башкаручы да, бик күп искиткеч матур җырларын үзең иҗат иткән бүген сәхнәдә, яңгыр радиолардан ишетеп торабыз, һәм синең инде менә шундый үзенчәлекле мотивларың бар, үзеңә генә хас мотивларың бар. Бу җырларда авторлар язганмы, әллә үзең иҗат иттеңме? Кызларыма җырын үзем иҗат иттем. Мин инде аны улы кызым тугач яза башлаган идем. Әле җиренә җиткермәгән идем. Менә күптән түгел, менә язып бетереп эшләдем инде. Икенче җырым инде Марат Галимов иҗат иткән, Аюпов сүзләренә. Яңа җыр, бик матур җыр, үземә бик ошый, минем характеримдә, минем стилемдә инде. Үзем дә бик теләп эшләттем ул җырны, тамашачыларга да ошар дип уйлыйм. Менә әлеге кызларым җыры турында инде күп сөйләштек. Әйдә тамашачыга бер генә куплетын җырлап китәсеңме? Әлбәттә җырлап китәм. Китә. Иң зур бәхет ана булу. Мөгъҗизадыр бала туу. Үзеңнән дә ныграк яратырлык. Шундый нәни зур кешең булу. Язым, язым, язгы гөлем, тик син генә кызым, йөрәгемне эштән күрүшем, күрүшем. Язым, язым, язгы гөлем, тик син генә кызым, хисләремне минем белүшем, йөрәгемне эштән күрүшем. Рәхмәт, бик зур. Барыбер шундый мәшәкатьләрең күп булса да, шактый стресслар кичерсәң дә, бала табу артыннан соң без сине инде сезон ябылышында сәхнәдә күрдек. Нәрсә өчен кирәк иде? Ничек дип әйтәм, ул бит ответственность дигән әйбер бар. Беренчедән мин инде бит башта уйламадым. Больницаларда озак ятырмын дип, һәм мин ул концертта катнашырга дип инде ризалык белдергән идем, афишларда бар идем. Шуңа күрә мин инде чыктым, аннан соң сагындым тамашачыны да. Ул бит җырламый торсаң бик авыр, иҗади кеше, ул әйтәләр бит творческий кризиста булганда. Шуңа күрә Аннан соң бер югалтсаң кайтуы да бик кыен. Бер югалтсаң кайтуы да бик кыен. Ансы да бар инде. Аннарысын менә бу проблемалардан әзрәк орынып торасы килде. Син тамашачы бик сагынган иде, ул концертта күренеп торды, син аны үзең тойдыңмы? Тойдым. Рәхәт булды. Шуңа тамашачыларга бик зур рәхмәт. Үземнең социаль челтәремдә дә бу бала белән хәлләр булгач, инде бик күп кешеләр шундый поддержка сүзләре яздылар, мин даже көтмәдем дә инде. Үзләренең шундый ук хәлдә калган кешеләр, шундый ук диагнозлары булган кешеләр бөтенесе язып, юату сүзләрен әйбәт була дип ойтагын елыйм инде. Тынычландырып, сине канатландырып. Андый вакытта бик мөһим бит ул чыннан да. Бик мөһим. Бик бар нәрсәдән дә мөһим. Бала өчен үзгәләнгән мизгелдә бигрәк тә кемнеңдер әле уңышлы булып китүе шуннан соң әйме? Күңелгә барыбер тынычлык бирә. Шулай. Һәм шуңа күрә менә баланың да исән сау булу, ул алга таба тагы да менә эшлисе килә хәзер, нәрсәләрдер язасы килә, яшисе килә. Ниндидер даже җырларны шундый добрый, доброта дигән сүз юк бит инде татарчага тәрҗемә ителми. Яхшылыкка, менә шундый темаларга, шундый ниятләр белән эшлисе килә. Масштаблы темаларга язасың килә инде хәзер.
Шундай. Бүгін инде менә күреп торабыз сине социаль җилтәрдә дә вакыт табасың. Син молодец. Ничек табасың син аны? Ничек ирек булышама? Бик еш күренә видеолар, кызык видеолар анда. Ниндидер фикерләр, үзеңнең күңел халәтеңне белдергән фикерләр, ничек өлгерәсең дип сорыйсың. Минем иремдә булыша инде, анан булышучылар бар инде, алып барырга. Без инде темаларын уйлап, Тамашачы белән элемтәдә торасың. Алар бит элемтәгә кермәсәң яза башлыйлар. Кая югалдың, нәрсә булды, бер нәрсә булдымы дип үзләренең фикерләрен җиткерә башлыйлар. Шешкә синең бит әле менә ике кыздан кала, өйдәге әле иҗат студияңда бар име? Веснушки. Син аны кызыңа багышлап кушкан булгансыңдыр инде, име? Веснага, янына весна, веснушки дип. Веснушка дип йөртәйек инде без кичкенә вакытта инде кызыбызны. Шул тәргиш биргәндер дип уйлыйм. Шулай веснушки дип атадык инде студиябызны. Менә син шундый видеога тап булдым социаль җилтәрләрдә. Син килеп керәсең, алар сиңа каршы йөгерә. Бу шулай калар сине көткәннәр һәм бүген әлеге студия ни хәлдә? Шул хакта да сорыйсы килә синнән. Ул видео бар иде. Ул минем беренче тапкыр больницадан чыгып, роддомнан, больницалардан инде чыгып, мин түзмәдем. Эшкә килдем дә алар шул хәтлек сөйнеп, көтмәгәннәр инде мине килер дип каршыга чаптылар. Чынлап та ул балаларны бик яратам. Үз балаларым кебек. Мин шулай булыр дип уйламаган идем дә баштан. Чөнки үзеңнең балалар үзеңнеке, кешенеке дип уйлыйсың. Әмма эшли башлагач, ул ниндидер ярату тагында артты. Алар шул хәтле тырыш. Алар күңелләре чиста, алар бүтән син әйткән әйберне ютып баралар менә. Алар ничектер яңаша ул балалар, заманча. Аларга карап үзеңдә теге үзгәрәсең. Хәзер бит инде музыкада икенче төрле, модада икенче төрле дигән кебек аралашуда. Алар белән бергә ничектер үзеңдә яшәрәсең дип әйтим икән инде. Ул балаларны бик яратам. Без инде бик күп конкурсларда катнаштык, бик күп фестивальләрдә клиплар төшерәсез, клиплар да төшерәбез. Ул әнә теге телевизион проектларда да катнаштык. Алар белән бергә менә аларның әтиәннәре шулай бик актив. Аларга бик зур рәхмәт, балаларын шул хәтле поддерживать итеп торалар. Хәзер инде хәтта ел айланасында без бергә каникулга киттеләр дип әйтеп булмый балаларны. Без җәй көне лагерьларга барабыз, алар диңгезгә барабыз, быел да җыйнабыз, Алла бирсә. Менә шулай бергә яшибез. Гаиләгә әйләнеп барасыз. Гаиләгә әйләндек инде. Теге эш дип кенә карамыйбыз, бүтән дөньябызга әйләнде инде. Үзебезнең кызыбыз да шунда шөгыльләнә. Үзебездә өй, тегендә икенче өй безнең өчен. Ирем инде күбрәк анда җитәкче. Мин инде вокал бүлеген алып барам. Ирем ораторлык, ораторлык дәресләрен, театральный блокны алып бара инде. Шулай хореография бар, брейк-данс бар безнең балаларга. Аллага шөкер, балалар бик теләп йөриләр. Укытучы ролендә үзең ничек хис итәсең? Укытучы, мин әйбәт укытучыдыр дип уйлыйм. Минем бит әнием дә укытучы. Татар теле укытучысы минем әни, тәрбияче. Мин инде мәктәп елларыннан уктыгы Токталдан чыгып без укытучы булып указка тотып уйный идек. Шуңа күрә чит түгел сиңа. Чит түгел. Но ул укытучылыкны өйгә кайтмаска тырышам инде. Иремә дә әйтәм. Әйдә, өйдә без ир белән хатын булыйк, икенче төрле теге эшне өйгә алып кайтмыйк дип. Ну, барыбер алай булмый.
Үйгө кайтабыз экен. Аллага шул планнарны сөйлөшө, ишни да Өзүң дә сөйлөшөбүз. сизместен кирип китәсең. Кирип китәсең. Шул темага. Шуңа күрә без әле теге ир белән хатын гына түгел, без әле коллегаларда. Коллегаларда. Вот. Ну, әйбәттер дип уйлыйм мин аны. Бер-беребезне аңлап, шулай бер өлкәдә булгач, Бер өлкәдә булгач, тулыландырып, кайсыдыр моментларда. Ниндер көнләшү, аптырау хисе юк инде сезнең бер-берегезгә юк, карата. андый әйбер юк. Гәрчә сезнең яшь аермагыз 7 ел бугаймы? 7 ел әйе. Мин һәр вакыт уйлыйдым, минем ирем үземнән өлкәнрәк булыр дип. Мин үзем аның янында дюймовочка булып кына яшәрмен дип уйлаган идем. Ирек белән без башта инде дус булып, мәҗлесләрдә эшләп, шулай яшәсәк теге, иҗатта дип әйтәсе килә. Аннарысын инде үзебез дә сизми калдык. Өйләнешкәнне безнең хәтта таныш белешләр, туганнар да берсе дә белмәде. Без аларны никахка гына чакырдык. Анда инде күп сораулар күп булды. Авырга узып, кияүгә чыгам әллә дип әйтүчләр. Без инде авырга узып түгел, Аптырашта калдырдык. вакыты җиткәндер дип уйладым да, шулай өйләнешеп куйдык. Авырга узу әле соңрак 3 елдан соң гына булды, безнең бик узак килеп чыкмады инде баштан. Гомумән менә вакыт белән шулай көтеп алып, әни буласың син, әйме? Шулай булып чыга инде. Язмыш шулай бүләк итә сиңа сабыйларыңны. Ну, ул да бит сынау. Ул да Әлбәттә. ниндидер бер сынау. Нинди генә әле? Мин әйбәт, әни булсам ярар иде дип теге барыбер уйлыйсың. Балаларга теге әйбәт тәрбия бирә алсам ярар иде. Менә син нинди әни? Мин Сәхнәдә без сине бик тырыш икәнеңне беләбез, бик талантлы икәнеңне беләбез. Бик шундый ачык йөрәкле икәнеңне беләбез. Өйдә нинди әни син? Мин бик кырыс дип инде менә требовательный, таләпчән булырга тырышам, но мин үзем бик слабый әнидер дип уйлыйм мин. Йомшак. Йомшак. Но бүтән әйберне теге порядок тотарга, контрольдә тотарга, вакытында йокласын, вакытында ашасын, вакытында теге шөгыльләнсен дип тырышам. Ләкин сине җиңеп куялар. Мине җиңеп куялар. Йомшаклыктыр инде ул дип уйлыйм мин. Ирек нинди әти? Ирек иң добрый әтидер дип уйлыйм мин. Аны балалар да бик яраталар. Үләләр аның өчен. Үзе дә балаларны шул хәтле ярата. Үзенеке булса да, үзенеке булмаса да, ул балалар өчен туган кебек. Башкача булса, сез менә бу студияны ачып, тагын балалар җыеп, алар белән шөгыльләнеп, аларны диңгезләргә апшып шулай йөри алмаста идегез. Йөри алмас идек, аңа бит ярату кирәк Беренчедән балаларны. ярату кирәк, икенчедән җаваплылыкны үз өстенә шуның хәтлек сураларга кирәк. Ирекнең аның күптәннән хыялы бар инде шундый балалар студиясын ачу. Без аны турында сөйләшә идек инде. Аннан соң шул вакыты җиткәндер инде. Синең бит сәхнә тәҗрибәңдә күпме бүлешер әйберләрең күп. Минем шул бүлешер әйбер булгач, аларга күбрәк бирәсе килә балаларга. Аннан аларның теге нәтиҗәләрен күргәч, үзләре дә үзләренең нәтиҗәләрен күргәч, алар икенче төрле теге башта ялкауланып кына йөрүчеләр дә була бит инде. Алар тогда тырыша башлыйлар, сөенәләр. Алар миңа рәхмәт әйтәләр. Мин әйтәм, син бит үзең молодец, үзең тырыштың. Мин бит сиңа мин әйтәм булышам гына дим. Ялар аннан тагын да шундый теге канатланып, довольный булалар инде. Шуңа мин аларны бик яратам. Мин гомумән уйлыйм, минем укучылар үземнән русча әйткән успешныйрак булуын телим. Мин уйлыйм, тормыш юлын үтеп, менә нәтиҗә ясаганда, мин бу дөньяга, бу кешелеккә нәрсәдер биргәнмендер дигән миндә уй булырга тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Һәрберебез нәрсә өчендер туа бит инде. Син шул багалар белән күрәсең инде. Хәзер әйе. Хәзер бигрәк тә. Эстрадада син инде менә үземне белә башлаганда, мин инде сине беләдер, имсез сабатуйларда җырлаган чәчкә буларак имин башта. Аннан соң инде профессиональ сәхнәдә ныклы адымнар белән, клиплар белән, җырлар белән килгән чәчкә буларак.
Һәм беләм, әйтергә ярыйдыр инде ул сер түгелдер име. Бәби үстерә син шулай ала бирсә, көзгә сольный концертка да әзерләнәсең. Барс медиа компаниясы белән. Мен ничәнче елда килгән идең, хәтерлисеңме? Хезмәттәшлек кайчан башланган? Гомер үткән инде, мин хәтерлим, 14нче елда мин Барс медиага килдем, анда инде эшли башладык, менә шул. Һәм сиңа лирик җыр бирделәр, моңарчы син шундай. Әйе. Син кайда кабахат дигән чәчкә булса, аннан соң Кайтуын кырказы юра дигән җыр бар иде, ул җыр белән мин Алтын Барс лауреаты булдың. ул минем өчен бик шундай истә калган иң ярк, иң якты мизгелләрнең берсе. Мин гомумән Минем күз алдымда тора ул син шундай шифон матур зәңгәр күлмәктә. Әйме, шулай бит? Әйе, без бит бергә фотода бар әле. Син бит миңа Алтын Барс. Әйе, менә җырның хәзер яңгырап тора колагымда. Шул җыр. Yürekkine sağınıp sır birmişe yıllar başışımdan kırkazı uğrar. Yürekkine sağınıp sır birmişe yıllar kaytılığını ul miңа yurar. Менә шул 14нче елда башлаган идек, бүгенге көнгә хәтле без шушы Барс медиа компаниясы белән эшлибез. Бик нәтиҗәле дип әйтәсем килә синең хезмәтең. Быел инде менә концерт куябыз, Алла бирсә, берлектә 30 ноябрь көнне филармониядә булачак. Алла бирсә. Инде хәзер әзерләнәбез, хәзердән үк. Әйе. Алла бирсә дип торам. Анда инде мин баянга да җырларга ниятлим, гитараны да алып җырларга, чөнки тамашачылар барыбер сагындылар. Мин хәтта кай вакыт урамда туктатып, син бит гитарда уйнап җырлыйсың, син бит баянда уйнап җырлыйсың дип әйтүчеләр бар теге. Шулай истә калдыралардыр инде. Син бер вакыт хәтта баянда уйнап җырлар да кертә башлаган идең, һәм хәзер кертмисең бугай. Вакыт җитми торгандыр инде. Вакыт җитми, вакыт булганда тырышам инде. Син шундай человек оркестр баянда уйныйсың, гитарада уйныйсың, үзең җырлар язасың, без белмәгән тагын нинди яклары бар чәчкәнең. Белмим, даже әйтә алмыйм. Нинди бар шундай? Мин нинди бар шундай тормышта, теге ясалма кеше түгел. Бәлки ул бераз кирәктер дә сәхнә кешесенә. Миндә андай бер юк, һәм булмастыр да инде, дип уйлыйм. Шуның өчен синең үз тамашачың бар, һәм ул сине ярата да торгандыр. Менә бу бүтән булган моментларыңда теләктәшлек белдереп, узын хатлар язып, шулай вакыт тауып шушы ыгы-зыгылы тормышта ул бит ай-хай, димәк, нәрсә дә булса хис итәсе кеше сиңа карата. Бәлки шулайдыр, мин теге үзем ихлас булгач, миңа да ихлас итеп язучылар бик. Ихлас кешеләр тартыладыр дип уйлыйсың, әйме? Менә бу концерт алдыннан куркытмыймы? Мәлимнән яңа гына әни булдың. Әллә инде киресенчә шулай ашкынып иҗат итәсе, күтәреләсе киләме тагын бер кат? Тамашачың каршына. Иҗат итәсе килә. Мин хәтерлим, беренче кызым тугачтында сразу концерт куйган идек. Ну, сразу дип инде, күп вакыт үтмәде инде. Хәзер менә икенче кызым тугачтында шулай ук. Киресенчә эшлисе килә алар өчен. Ниндидер бер адреналин бәрәйме хатын-кызга әни булгачтан кабат. Ул ниндидер яшәргә тырышу, ул табигать шундыйдыр инде. Әйе, көч бирә. Көч бирәдер, әйе. Якадан бер үлеп терелгән кебек буласың. Әйе, көчең бетә башласа, бала табарга кирәк икән. Шулай дип уйлыйсыңмы? Юк, булай шаярып. Менә ирек белән яшәермагыз 7 ел дип әйтеп киттең бит инде. Менә ирек ягыннан гаиләсе, туганнары ничек кабул итте? Беренчедән син бит инде эстрада эшләп торасың, шешкә дигән исемең бар име хатын-кыз. Икенчедән артист кешегә барбыр ничектер сагырак карый бит инде ул гади тамашачы. Ничек кабул иттеләр?
Алай миңа ойырма бек сезілмеді. Ничектір мен даже келін деп дейтін, қызым деп айтыларым, яқын етіп шоңа. Мен аларны өзім де бек яқын етем. Миңа өскенде әбі айтайды, мен бітінде әбі білен көбірек өстім. Әбі айтайды, қызым міне өз әтиеніңе қораған кебек, еріңнің де әтиенлерін яқын ет, деп шулай икісін де тегіз көруге тырыш деп, мен шоңа көрі шундай принцип білен яшим. Яшысың. Алар да сен шулай қой-қой Алар да мен шулай қарайлар. Қызым деп яқын етіп міндешелер. Оралашып тұрабыз. Балаларны бұлдырғанша қорырға болушалар енді. Аллаға шүкір. Сенің үзіңнің әтиенлерің сен сау бет? Сен сау, Аллаға шүкір. Алар бүгін яшілер? Олар Шоллыда. Шоллыда яшілер? Әтейім менің ауылда, көбірегінде Мүслім районы бетінде менің туған шәһәрім Шоллы болса, тұрған жерім деп айтты, тұрған жерім әнемнің туған яғында ол баланны ауылы. Менің ауылдашларға сәлем айтасы келе көп етіп. Бек яратам ауылымны. Балашақ хатирелері бек күшлі әбей білән өскен шақлар. Шуңа гіл еске алам. Даже ничек деп айтырға керек. Көңілге шул хатлы яқын. Әбей білән хатта қозбөпкелерін соқлыйдық бірге. Жилек жерға барайдық. Қопқа түміне шығып жырлап отырайық. Ол мен шындай матыр жырлайды. Вообще Эльфия Авзалова кебек менә шундай күр тавышлы, мен аның янында шипуха инде. Аннарысын носки ямарга өйрәтте ул мине. Әбидән килгән тавыш сиңа? Ну, яни яклап әбидәндер дип уйлыйм. Вот шуңа күрә әбинең тәрбиясе ул икенче төрле икән. Минең белән бик канәгать. Шундай Аллага шөкер дим. Орны жмакта булсын. Өзіңнің балалар шулайық дөбәті дәуаниле болып сәрге насып болсын енді. Рәхмет, амин шулай болсын енді. Ну, қазіргі дөбәті дәуанилер, олар екінші түрлерек шу ауылда әлік бетінде әбейлер ауырлық көріп өскеш, соғыш заманынан қолған балалар бетінде олар екінші түрлі олар тәрбие берелер. Қазір бет Аллаға шүкір біздің барысы да бар. Біздің рәхат ешейбіз деп айтасы келе. Бүгін шәшке, бүгін Лилия нәрселер тұрында қияллана, һәм нинди планнар белән яши? Планнар һәр күнне файдалы итеп, позитив булып яшәргә насип булсын. Ул бит ничектер бераз авыр момент булгач, тагы да яшисе килә. Шуңа күрә тамашачыларга да әйтәсе килә. Һәр минутның қадірін біліп болғанына шүкір етіп, яшик ғұмыр біргіне һәм ул қабатланмай. Шыннан да шулай. Һәм артық борчылмыйшы, ул бит үтә торган хәл. Шатлык булса да, кайгы булса да үтә. Барда үтә дип язылган. Сөләйман балдагыма дип юкка гына җырламыйлар. Бик зур рәхмәт шешкә сиңа бүгенге интервью өчен. Бәләкәй кызыңнан әзгенә аерылып торып, безгә дә вакыт тауып килгәнең өчен котлыйбыз сине кабат әни булуың белән. Бүтән авырлыклар да инде шул раддымда, артта, үткән көннәрдә калган булсын һәм киләчәктә бары тик матур көннәр, бәхетле көннәр, кызлы көннәр, гаиләле көннәр, тамашачылы көннәр, алкышларга бай көннәр, яңа җырлар, яңа клиплар чыккан көннәр. Гомумән нәрсә турында бүген үзең хыялланасың, нинди планнар белән яшисең, барысы да җиңеллекләр белән җиңга ашып торсын. Без сине бик яратабыз. Уңышлар телибез сиңа. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә дә уңышлар, бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Барыгыз да исән сау булыгыз. Алга таба уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт. Һәм кабат әле безгә сәхнәләрдә, тапшыруларда очрашырга насип булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Бүген сөйләшергә кирәк тапшыруында автор башкаручы Шәшкә булды. Мин исә сезнең белән бер атнага сау булашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.